Нәҗибә Сафина. Қызыл алмалы мәхәббәт. Бірінші кисәк. Безнең өйдә бүген бик зур вакыйга. Әткәй каядыр еракка сәфәр чыккан. Андый сәфәргә әлбәттә инде таң тишегеннән торып чыгалар. Шуңа күрә без балалар йокыдан торганда өйдә үзгә бер тынлык, серлелек хөкем сөрә иде. Бу әнкәйнең безне уяту сүзләреннән үк башлана. Ул ничектер тавышын түбәнәйтә төшеп, һәр сүзен кистеребрәк. Балалар, торыгыз, тавышланмагыз, матур гына булыгыз. Әткәгез ерак сәфәргә чыкты. Теләктә торыгыз, исән имин йөреп кайтсын, илаһым. Диде, безнең күз алдыбызда сәкегә утырып дуга кыла. Безнең куллар үзеннән үзе дугага күтәрелә. Әнкәйнең йөзенә җылылык иңә. Булай булса кайтыр, Аллаһы буйырса. Чыгып керегез дә чәйгә утырыгыз, ди. Без ирәнелгән гадәт буенча һәркем үзе яткан мендәрен кабартырга тотынабыз. Апа белән абый 5 кешелек эчмәк белән ябу тунын әйбәтләп төреп, сандык өстенә урнаштыралар. Мондый эшләр әткәй өйдә юкта кабат-кабат әйтеп тормастан җәһәт кенә башкарыла. Башка көннәрдә урын җир җыештырылганчы ниләр генә булып бетми. Бер көн хәтта шул сарык тиресеннән иләп ясалган ябу тунын икегә аерып чыгара язган идек. Бүген без бар эштә дә йөгерә-йөгерә әнкәйгә булышабыз. Чөнки әнкәй әткәйне көтә. Без дә көтәбез дә соң, тик әнкәй инде ул. Әнкәй шундый итеп көтә белә, ул көткәндә идәге бөтен әйбер, өстәлдәге җиз самавыр, кадакка эленгән чүмечләр, хәтта зур мичтә иебезнең алгы тәрәзәсе дә. Әнкәй әйтмешли, алты күз белән көтә әткәйне. Булай көтеп торгач, кеше кайтмый кала алмый бит инде. Һәм әткәй кайта да. Бүген без көн озын өй җыештырдык. Әнкәй әйберләрне төрлечә күчереп куеп, өйгә ничектер үзгәлек кертергә тырыша иде. Бүген дә ишек катындагы агач сәке янына әткәй үзе ясаган артлы урындыкларны куеп, сәкене башлы карават иттек. Шигүле кашагалар элдек, мендәрләргә зур чәчәкләр чигелгән тышлар кидерттек тә кабартып куйдык. Мендәрләр иемен шелтәрләр белән каплап та куйгач, сәке шелтәр кыйма эчендәге гөлбакчага охшап калды. Ә минем сокланудан күзләремнән яшь бәреп чыкты. Минем сөенечтән шулай елавыма әнкәй күнеккән инде. Андый чакларда әнкәй миңа үзенең матур кулъяулыгын бирә. Ул кулъяулыкның бер почмагына зәңгәр чәчәк чигелгән. Чит-читләре дә зәңгәр шелтәр белән камап алынган. Әнкәй елмая кайчак мине алдына утырта да күз яшьләремне үзе сөртә. Эй балам, эй җебегәнем минем. Эй мәзәк балакаемла, дип силәнә чәчләремнән сыйпый. Ә үзенең күзләреннән бер дә гаҗәпләнү китми. Аннан соң без инең икенче почмагын бизәргә тотынабыз. Юып үтүкләгән эре бизәкле кызыл чаршауны элү абый өстенә төшә. Чөнки чаршауны элү өчен югарыга менәргә кирәк. Кашагасын тарттырып бәйләргә, тартылуы җитмәсә, яңа кадак кагарга һәм аны бөгеп тә куярга туры килә. Бу караватта әнкәй белән әткәй үзләре йоклый. Ул түр почмакта торгач, анда кара тукымага тутырмый гына чигелгән бердән-бер келәм дә беркетелә. Тәрәзә төбенә 2 яран гөл белән бер исле гөл куела. Яран гөлнең берсе ак чәчәкле, икенчесе ал чәчәкле була. Иң түрдә әткәй белән әнкәйнең яшь чакларындагы фоторәсемнәре куелган пыялалы рама урын ала. Аның өстенә шадрага шапмаклап чигелгән баш-башлары шелтәрле сөлге эленә. Аның астына тутырып чигелгән гөлбадран чәчәкле чигеш беркетелә. Әнкәй гөлбадраннарга бер тын карап тора да: "Бу инде кызым, яшьлекне сагыну билгесе ди.
Сары сагыш балам, жанга кирмәсен дип, аны шушы чәчәкләргә бикләп тотам. Бу юлы инде әнкәйнең күзләрендә яшь бөртекләре ялтырап китә. Һәм монысына мин гаҗәпләнәм. Төсләрне дә бикләп куеп була микәнни? Мине азга гына өйдә бикләп калдырсалар да, елый башлыйм. Еламам дип вәгъдә биреп калам да барыбер елыйм. Һәм әнкәй кайткач, еламадым дип алдашам. Әнкәй исә кулъяулыгы белән минем яшьләремне сөртә-сөртә. Минем кызым еламаган, аның күзләре үзләре елаганнар дип сөйләнә. Төсләр. Бу сары шар чәчәкләре еламый микәнни? Безнең тәрәзә төбендә яңгыр килгәнне белдереп елый торган гөл дә бар. Болыт килде исә, түгәрәкләнеп торган яфрагына мөлдерәмә яшь тула. Яңгыр явасы булса, түгелеп үк китә. Әнкәй аны болыт гөле ди. Бездән кагылдыртмый, кагылсаң ялгыша башлый ул ди. Әткәй аны барометр дип атый, тик кайчагында мөгаен елагандадыр. Әнкәйгә дә болыт гөлем дип дәшә. Андый чакларда чәйне әнкәйгә әткәй ясап эчерә. Без дә чәйне әткәйдән ясатырга тырышабыз. Әткәй мыек астыннан гына елмаеп, безгә дә чәй салып бирә. Ул чәй ясаганда өйдә үзенә генә бер төрле рәхәтлек урнаша. Ничектер көндә була торган ыгы-зыгы да кими төшә. Әнкәй кул эшенә тотынуга әкрен генә әллә ниткән толымнар турында җыр башлый. Толымнарда чәчкәем, җанда җан кисәккәем. Мин юа торган тустаганымны такырдатудан туктап, җырның ахырын көтәм. Тик җыр сүзсез генә киләнеп тәмамлана. Менә гөлләр дә, идән дә юылып бетте. Идәнгә әнкәй үзе тукыган паласлар да җәелеп куелды. Идә шундый рәхәт. Мичтә бәрәңге шәңгәсе, мич алдында кызыл күмердән генә җи самавыр кайный. Бу инде менә әткәй кайтып керер мизгел. Әнкәй әледән-әле тәрәзәгә карап ала. Өстәлгә мәтрүшкә, бетник, каты чәй салынган керәш чәйнек килеп кунаклый. Тик әткәй күренми әле. Әнкәйнең күзләрендә борчу. Безгә бер сүз дә әйтмәсә дә, беләбез инде. Әнкәй әткәй өчен борчыла. Ул бу булмаса ярар иде ди. Әткәй һаман юк. Инде безнең йоклар вакытта җитеп килә. Шул чак әнкәйнең түземлеге төкәнә. Чәйгә утырышыгыз, балалар ди. Бишебезне дә өстәл тирәли тизеп утырта да, кайнар шәңгә белән чәй эчерә. Шикәрне, икешәрне бирә. Чәй эчеп бетерүгә өй эченә моңсу кызыллык иңә. Кып-кызыл алма шикелле кояш ашыга шәфәг артына кирип китә. Күзләргә йокы бәйләнә башлый. Бизәлгән урыннар сүтелә. Әнкәй безнең өсләргә яба-яба. Йоклагыз, кояш үз эшен белә ул. Сез дә ял итсәгез, кояш кебек зур булып үсәрсез дип сөйләнә. Минем бигрәкләр дә зур булып үсәсем килә. Чөнки минем кояшның иен барып карыйсым, аның нинди урында йоклаганын күрәсем килә. Әткәй кайтмаган килеш, без йокыга китәбез. Ә менә бүген күзгә йокы керми. Йокламагач урамдагы тавышлар да аерым ачык ишетелә икән төнге тынлыкта. Урамда кичтән җиңел шәгенә җәяүләгән буран җеннәр белән ярышка чыкканмыни. Дип дәрәзәләргә бәреп ала. Я бер туктаусыз зират тулпыларын итеп шаулатып тора. Я сызгырырга ук тотына. Шундый буранда урамга чыксаңмы, туп кебек тәгәрәтеп алып китәр иде үзеңне. Күзләргә шушы сызгыру астында йокы эленә башлый. Тик мин үземне туп-туры озын урам буйлап буранга уралып тәгәрәп баргандай хис итәм. Һәм
бураннан рәхәтләнеп көләм. Чөнки буран мине күпме генә тәгәрәтмәсен, авылдан алып чыгып китә алмый. Беренчедән, урам капкасын төнгелеккә гел ябып бикләп калдыралар. Икенчедән, Ачыкүл янындагы тегермәнгә илтә торган юл буена тип-тигез итеп рәт багалма утыртканнар. Мин шул алмагачларга тотынып калачакмын һәм кинәт урам капкасының буранлы көннәрдә махсус ачып калдырылуы искә төшә. Тизрәк алмагачларга тотынып калу ягын карарга кирәкле. Тешнең шушы урынына җиткәч, чынлап ук селтәнгәнмен инде. Кулымны артлы урындыкка бәреп, авырттырудан уянып китәм. Курка-курка гына күзләремне ачам. Өй эче тып-тын. Янымда апам йоклап ята. Тик Әнкәй һаман аяк өсте икән. Шул чак Әнкәйнең аяк очларына гына басып, түр тәрәзәгә килүен, аннан үрә-үрә тыны белән пыяла бозын иретеп, урамга каравын чамаладым. Инде пәрдәне каплап куйды да, кеше якка чыгып, ян тәрәзәнең бозын иретә башлады. Әллә 3, әллә 4 тапкыр шулай кабатлангач кына йөрәгем жу итеп китте. Әткәй, безнең Әткәй кайтмаган бит. Әнә чәчәкле чаршау тартылмаган килеш буш карават сүрәеп тора. Гөлләрен Әнкәй төнгелеккә кәнәфигә алып куйган. Безнең белән бергә йокласыннар ди. Караватта Әнкәй дә, Әткәй дә юк. Шул чак әллә ничек кенә ишек ачылып китте. Мин күзләремне ача төшеп, шул якка карыйм. Тик караңгы, мондый караңгылыкны 7 төн уртасы дип атыйлар. Безгә инде 7 төн уртасында шын йомышын гына төшмәсә, торып йөрергә рөхсәт ителми. Яратмыйлар аны зурлар. Керфек арасыннан гына булса да, мич артына ут алуларында күреп алдым. Әткәй, менә ул өстендә салмаган килеш Әнкәйнең каршысына ук килеп басты да, куен кесәсеннән кып-кызыл кояш кебек алма чыгарып, Әнкәйгә сузды. Әнкәй. Һәй, кызыкта инде бу Әнкәй. Бер сүздә дәшмичә, алманы 2 кулы белән Әткәй кулында килеш тота тора. Минем күз алмада. Алар алманы күрмиләр дә кебек, бер-берсенә карашканнар да, елмаешып тик торалар. Мин булсаммы, миңа шул алманы бирсәм Әткәй, мин аны дигәнчә ашап бетереп куяр идем. Тик ул алманы без әле барыбыз бергә дә, 2нче көнне дә, 3нче көнне дә ашамадык. Чөнки Әнкәй әйтте, мондый алманы өйгә алып кайткач, 3 көн пыяла шкаф эчендә аяклы савытта тотарга, аннан соң гына ашарга ярый икән. Шкаф тирәсендә әйләнә-әйләнә, әйләнчек була язды миңа. Тик Әнкәйнең әйткәне дөрес булып чыкты. Табын тирәли утыргач, алманы бүлгәләгәч, нинди хуш ис таралды ул алмадан. Әткәй, кояшның исе шундый була ди. Тик ул кояш төрле-төрле җимешләргә төрле ис сала икән. 7 кешегә бер алманы түгел, кояшның үзен бүлеп бирсәң дә җитмәс иде. Алманы берәр генә каптык. Кызыл кабыгын гына да калдырып булмады. Тик ул алма гомер буена хыялый татлы рәсем булып күз алларымда калды. Әнкәйнең күзләре кабынып китсә дә, Әткәй серле генә елмаеп куйса да, шул кояш алмасы күз алдымда тәгәрәп чыга да, бар дөньямны хуш исле алма иленә әверелдерә. Минем Әнкәй буласым. Куш учларым белән шул алманы Әткәй кулында килеш кысып тотып торасым килә башлый. Соңрак Әткәй урынына ниндидер башка кеше сүрәтләнә башлады. Ул нишләптер гел күрше Захир абый сыман тыела иде. Күрше генә булгач, мин аның тавышын көндә ишетеп торам. Сезнең аның тавышын ишеткәнегез юк шул.